Исәнмесез, Яңа Гасыр телеканалында Татарстан хәбәрләре тапшыруы студияда Илгиз Шәкуров. Киләсе ярты сәгатьтә көннең иң мөһим яңалыклары турында. Урыны кайда, проекты нинди булар? Үзгәрешләр кертергә кирәк дип уйлыйм. Чөнки хәзерге вазгыятьтә аны 100% кабул итәргә бәлки дә урынлы булмас. Җәмигъ мәчетен кайда һәм ничек итеп төзү турында фикер алышудан Гөлназ Сайфетдинова. Дин кардәшләребез иң олуг бәйрәмне каршы ала. Без җәмәгатебезне көтәбез, абыстайларыбызны, абыйларыбызны, апаларыбызны. Республика мөселманнары Корбан бәйрәменә ничек әзерләнә? Лиана Бахтиева белде. Татарстанда Чуваш, Удмурт, Мары, Мордвалар күпкә кимегән. Бүген Марат Әхмәтов җитәкләгән комиссия утырышында шушы проблемаларны күтәрделәр. Хакимият ни дәрәҗәдә һәм ничек файдалы була алыр иде икән аларга телләрен, үзләренең милли традицияләрен, гореф-гадәтләрен саклау өчен. Киңәшмәнең нәтиҗәләре турында Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Татарстан мәктәпләрендә укучылар сыйфатлы белем алсын өчен укытучылар әзерлекле булырга тиеш. Моның өчен мөгаллимнәрнең һөнәри осталыгын арттыралар. Шундый үзәк Казан федераль университетында эшли. Бүген аның белән республика рәисе Рөстәм Миңнеханов танышты. Ул мәгариф ил-күләм проекты буенча 2020 елда оештырылган. Бирдә укытучыларга белем бирү өчен нәтиҗәле технологияләр файдаланыла. Аларның эшләрендәге кыенлыклар өйрәнелә. Һөнәри яктан үсәр өчен ихтыяҗ булган юнәлешләр анализлана. Ел саен үзәктә 8000 мөгаллим белемен арттыра. Рөстәм Миңнеханов укытучылар белән аралашты. Уку һәм финанс белеме бирү кабинетларында булды. Мәктәпкәчә белем бирү бүлмәсен, компьютер аудиториясын карады. Имтиханны әзерләүгә кирәк булган җиһазлар. Бу җиһазлар әлбәттә гади, ләкин бу җиһазлар аша без укытучыларда, балаларда шулай ук табигый фәнни грамоталыкны үстерү өчен гамәлләр булдырырга, биремнәр ясарга өйрәтәбез. Дөресрәге төзибез ул биремнәрне. Бу мисал өчен әлеге җиһазларда күрсәтергә мөмкин энергия чыганакларының альтернатив төрләре. Шуннан соң Татарстан рәисе Казан педагогика коллеҗенә килде. Уку йортына 1867 елда ук нигез салынган. Ул вакытта Казан татар укытучылар мәктәбе дип йөртелә. Бүген коллеҗдә 4 юнәлеш буенча белем бирәләр. Башлангыч сыйныфлар укытучысы, мәктәпкәчә белем бирү, физик тәрбия, мәгълүмати системалар һәм программалар уйлап табу. Шулай ук өстәмә 9 программа бар. Рөстәм Миңнеханов уку барышы белән танышты, студентлар белән аралашты. Монда 2000 егет һәм кыз укый. Кабул итү кампаниясе барышында бер урынга 8 кеше дәгъва кыла. Студентларның 80% белгечлеге буенча эшкә урнаша. Соңгы 10 елда монда педагогик кадрлар әзерләү буенча ресурс үзәге эшли. Күллият үзе Россиянең иң яхшы урта һөнәри белем бирү оешмалары исемлегенә кергән. Иртәгә мөселман дөньясы ислам динендәге иң олуг Корбан бәйрәмне каршы алачак. Бүген шушы бәйрәм алдыннан Казанда Җәмигъ мәчетенең яңа проекты һәм ул төзелергә мөмкин булган урыннар турында фикер алыштылар. Концепцияны проектның авторлары, архитекторлар тәкъдим итте. Сөйләшү Казан ратушасында шәһәр мэры, архитекторлар һәм дин әһелләре катнашында узды. Имамнар мәчетне 5 балта бистәсендә төзү тәкъдимен хуплады. Проектны барлык үзенчәлекләрне исәпкә алып әзерләп бетерү өчен эшче төркеме оештырырга дип килештеләр. Фикерләрне Гөлназ Сайфетдинова җиткерер. Безнең өчен бәйрәм алдыннан бик зур вакыйга. Ходай Тәгалә безгә көч куәт бирсен һәм бергә җыелып яңа мәчеттә дуа кылырга Ходай Тәгалә безгә насыйп итсен. Корбан гает алдыннан алда торган зур эш турында фикер алышу бу. Илсур Метшин дин әһелләрен бәйрәм белән котлады һәм фикерләргә күчтеләр. Төп тема Җәмигъ мәчете төзелеше. Аның урыны узган ел билгеләнгән иде. Кырлай паркы территориясендә салырга булдылар. Әмма проект геодезия эшләренә тотынгач яңа әйберләр ачыклана. Илсур Метшин әйтүенчә, монда җир асты сулары көчле икән. Элек ерганак кына булган су юлы елгага әйләнгән. Инженерные решения могут быть всякие. Инженерлар карары төрле булырга мөмкин. Уйлап карасаң, диңгездә дә төзеп була. Әмма бу бердән бәядә чыгылыш табачак, икенчедән аны ничек карап тотасың. Архитекторлар даирәсе Җәмигъ мәчетен ул урында төзүгә каршы чыкты. Республика җитәкчелеге белән бергәлектә фикер алыша башладык. Изге эш каршылык белән башланырга тиеш түгел, ул безне берләштерергә тиеш. Бүген дин әһелләренә архитекторлар тагын 2 урын тәкъдим итте. Казан гаилә үзәге янындагы мәйдан һәм 5 балта бистәсендәге ком базасы. Казан гаилә үзәге янында да, Кырлай паркы янында да торак йортлар төзелгән. Ул инде формалашкан район. Транспорт белән килү дә проблемалы булачак. Кремль, Чашы хәзер үк билгеле объектлар.
мәчет алар янында югалып калачак. Архитекторлар профессиональ күзлектән 5 балта бистәсенә өстенлек бирә. Җәмигъ мәчете зур күләмле объект булачак. Аны төзү өчен киң мәйдан кирәк. 5 балта бистәсендәге урынның төп өстенлеге дип шуны атыйлар. Монда 15 гектар урын бар. Ул Идел яры буенда урнашкан, төзелеп беткәч, мәчет суда чагылып торачак диләр. Бу Иделнең 90 градуска бурыла торган урыны. Когда мы с вами примем решение и благословим этот проект, новый толчок развития, конечно, предопределит. Вот кроме этих 15 гектар с намывом это будет еще больше, когда мы береговую полосу выровняем, мы намоем, там, будет масштабно. А красота Волги и отражение оттуда напрямую и Кремль, и центр Казани, все будет видно. Архитекторлар бу мәсьәләгә карата дин әһелләренең фикерен ишетергә тели, аларга сүз бирделәр. Хәзрәтләр туган проблеманы аңлый, аларның күпчелеге 5 балта бистәсендәге урынга каршы түгел. Урыны буенча без килештек, ризалаштык, әлбәттә, белгечләрнең фикерләренә таянып, әгәр дә төзергә ярамый икән, без шуның белән килештек. Бүген ярак дибез. Бер ничә елдан, 1-5 елдан ул мәркәз булачак инде. Анардан куркырга кирәк түгел. Җәмәгать, киресенчә, әгәр дә берсе шәһәр уртасында бүген кое булса да, әйдә урын табабыз дисәк, урын юк бит. Мөфти белән Башказый Кырлай паркы урынында Идел буе Болгарында ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган сквер төзергә тәкъдим иттеләр. 1100 еллык исемдәге сквер дип, парк дип, бер матур гына мәчет төзеп, шәһәр Болгарның объектларын биреп, ашык музей белән 1100 еллык сквер белән бер матур гына мәчет. Парк булдыру тәкъдимен шәһәр мэры хуплады. Ул нинди булыр, аның буенча да аерым фикер алышачаклар. Проектка килгәндә халыкара конкурста беренче урын алган эскиз булмады. Бүген очрашуга Мәскәү компаниясе вәкилләре килгән иде. Алар дин әһелләренә яңа концепция күрсәтте. Бина куб формасында, манарасыннан 2 тапкырга озын. Купольное пространство, которое, собственно, тоже является традицией, является традиционным образом для мечети. 10 мең кешегә исәпләнгән мәчет якындагы мәйданда парк, ислам мәгариф үзәгедә булыр дип ниятләнә. Әлегә бина концепциясе буенча сораулар күп. Алар мисал итеп китерделәр, менә Австралиядә бар, Словениядә, Германиядә, ләкин ул илләрдә теге күп гасырлык мөселман архитектура традициялары юк. Безнең бит инде Болгар чорыннан башлап үзебезнең архитектура традициялары бар. Казанда менә бер дигән матур мәчетләр бар. Һәм шуңа күрә яңа мәчет, ул инде модерн стилендә булса да, менә шушы үзенчәлекләрне ничек булса да күрсәтергә тиеш. Төрле фикерләр булды. Үзгәрешләр кертергә кирәк дип уйлыйм. Чөнки хәзерге вазгыятьтә аны 100% кабул итәргә бәлки дә урынлы булмас. Ай турында, минбар, михраб турында фикерләребез булыр әле. Илсур Метшин мәчет проектының әлегә фикер алышу этабында гына булуын әйтте. Бүген махсус эшче төркем оештырырга дип килештеләр. Анда имамнар да керәчәк. Алар бүген сөйләшенгән мәсьәләләр буенча үз фикерен җиткереп торачак. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Республикада Корбан гаетенә әзерлек эшләре инде берничә көнлек үк башланды. Иртәгә мөселманнар кояш чыгу белән мәчетләргә җыела. Коръән укыйлар, аннары бәйрәм намазы. Безнең канал Корбан гаетен Башкаланың Габдрахим 30 Имәни исемендәге Алтаң дигән яңа мәчетеннән турыдан-туры трансляциядә күрсәтәчәк. Бәйрәмнең төп юласы Корбан чалу. Гадәттәгечә Татарстанда моның өчен махсус мәйданчыклар булдырылган. Быел аларның саны 55, шуның 17се Казанда. Гаеткә әзерлек турында Лена Бәхтиева. Гүмбәзнең иң өстенә карасак, анда Ихлас сүрәсе язылган. Ихлас сүрәсе Кул Хуала сүрәсе. Гүмбәзендә Коръән сүрәләре як-ягында Аллаһның 99 исеме, Мәгърифәтче Габдрахим 30 Имәни исемендәге Алтаң мәчете шулай бизәлгән. Бүген монда бәйрәмгә соңгы әзерлек эшләре бара. 1100 кеше кабул итәргә планлаштыралар. Иртәгә монда Корбан гаете беренче тапкыр узачак. Җәмәгатебезне көтәбез, абыстайларыбызны, абыйларыбызны, апаларыбызны рәхим итсеннәр. Һәм менә шул Корбан гаетенә махсус итеп без бәйрәм намазы уку белән мәчетебезне ачып җибәргән булабыз. Корбан бәйрәме уңаеннан гает намазын Татарстанның барлык мәчетләрендә дә кояш чыгып 30 минут узгач уку тәкъдим ителә. Ярчалыда ул бераз соңрак булачак. Иншалла мәчетләрендә иртәнге сәгать 5-тә бәйрәм вагызы белән башлана иншалла. Ул инде 1 ярты сәгать була, аннан соң инде безнең 5-тә 30-да гает намазы. Гает намазы үтелгәннән соң аннан хутбә, Коръән укып дуа кылабыз иншалла. Шуның белән мәчеттә булган өлеше тәмамланачак һәм сәгать 6-да без инде игълан итте. Сәгать 6-да Чаллы җирлегендә инде Корбан чалуга
рөхсәт ителә. Гаит намазы укылганнан соң махсус билгеләнгән урыннарда курбан чала башлаячаклар. Казанда моның өчен 17 мәйданчык әзерләнгән. Курбан чалу 3 көн дәвам итәчәк, ягъни 30 июньгә кадәр кояш баеганчы башкарырга мөмкин. Корбанлыкларыбыз безнең Яшелүзән районыннан алып кайтарылдылар. Аларның барысы да Яшелүзән районының ветеринарлары аркылы һәрберсенең дә каннары алынып, тикшерелеп, аларның сәламәт икәнлекләрен тәгаен исбатлаганнан соң гына без аларны менә шушы мәчет янына алып кайттык. Курбан гаите уңаеннан Казанның гаилә һәм апанай мәчетләрендә балаларны да көтәләр. Алар өчен махсус чаралар каралган. Илә намаздан соң бөтен балаларын көтәбез, керү бушлай булып тора. Әлхәмдүлилләһ, мастер-класслары, понилар, паровозиклар. Рәхмәтләр җаксын. Үзегезгә без рәхмәт. Бүген исә ир-атлар иртәнге намазга әзерләнсә, хатын-кызлар табынга җиләк-җимешләр сатып алырга ашыкты. Бәйрәм уңаеннан менә бүләкләр ясыйбыз. Коробочкаларда җимешләр алдык. Үзәле, үрүзәле. Шуннастыйбыз. Бездә бүген адамлар күп булды. Кешеләр көпе гүрүч алышты. Курбан гаите уңаеннан республикада күп кенә хәйрия чаралары да оештырыла. Кайбер мәчетләрдә табыннар корачаклар. Моннан тыш зәкят фонды мохтаҗларга курбан итен таратуны оештыра. 4 тоннадан артык курбан итен социаль проектларыбызга юнәлтергә ниятләп торабыз. Һәм якындагы менә 2-3 көн эчендә Казаныбызда гына 400 мохтаҗ гаиләгә курбан итен таратырбыз. Казан Телеман арасында да бәйрәм утлары кабыначак. Алар бүген кичке 9-дан төнге 11-гә кадәр балкыячак. Иртәгә башкалада җәмәгать транспорты кояш чыкканчы 2нче яртыдан ук йөри башлый. Бәйрәмнең турыдан-туры трансляциясын ТНВ һәм ТНВ Планета каналларында карап булачак. Ул төнге 2 тулырга 10 минутта башлана. Ләна Бәхтиева, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә Курбан бәйрәме уңаеннан республикада ял көне, Татарстанда ниһаять җылытты. Бүген һава температурасы плюс 28-га кадәр күтәрелде. Көн иртәгә дә шулай җылы булачак. Пәнҗешәмбе бераз яңгыр яварга мөмкин дип кисәтә синоптиклар. Җомга һәм шимбә республика аша көньяк-көнбатыш циклонының атмосфера фронтлары узачак. Яңгыр явачак, җил көчәя, әмма моңа карамастан температура 28 градус булыр дип көтелә. Татарстанның Эчке эшләр министрлыгында кадрлар алмашынды. Моңа кадәр миграция мәсьәләләре буенча идарә башлыгы булып эшләгән Артем Кузнецов полиция башлыгы урынбасары итеп билгеләнде. Ул юридик институтның Казан филиалында укыган. Эчке эшләр органнарында инде 20 ел эшли. Төрле елларда наркотикларның законсыз әйләнеше, икътисади җинаятләргә каршы көрәш бүлекләрендә хезмәт куйган. Татарстан буенча эчке эшләр органнарының атказанган хезмәткәре. Моңа кадәр әлеге вазифада булган Александр Мищихин Эчке эшләр министрлыгы полициясе башлыгының җәмәгать тәртибе буенча урынбасары итеп билгеләнде. Артем Кузнецов урынында хәзер Марат Галиев эшләячәк. Ул моңа кадәр анда урынбасар иде. Республиканың бер балалар бакчасында булган закон бузу очрагы нигә мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләрендә шишелмәгән проблемалар һаман да җитәрлек. Бу хакта Реальное время интернет газетасы яза. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин эш сәфәре белән Уфага килде. Ул бирдә Россия һәм Белоруссия төбәкләре форумында катнаша. Аны Федерация Советы инде 10нчы тапкыр уздыра. Монда ике илнең 19 төбәгеннән килгән компанияләр үз эшләнмәләрен тәкъдим итте. Йөзләгән техника арасында Татарстанның Кама Тайрос, Элекон оешмалары, Россия, Белоруссия яңа технологияләр институтында ясалганнары да бар. Аларга Федерация Советы рәисе Валентина Матвиенко югары бәя бирде. Ул Татарстанның Россия белән Белоруссия арасында мөнәсәбәтләрне ныгытуга зур өлеш кертүен билгеләп үтте. Узган ел ике арада товар әйләнеше 817 миллион доллар тәшкил иткән. Бирдә балык бистәсе һәм Минск өлкәсенең Стародорожский районы белән хезмәттәшлек турында килешү дә имзаланды. Нам удалось коротко показать наши объемы, спектр наших отношений по взаимной торговле. Нас роднит не только экономика и торговые отношения, нас роднит много вопросов из культуры, из системы образования, сохранения нашей совместной длительной истории союзного государства сегодня. Татарстан премьер-министры Алексей Песошин Шелтер компаниясенең директорлар советы утырышын уздырды. Кулланучыларны электр белән тәэмин итү, җитештерү һәм финанс-икътисади эшчәнлек нәтиҗәләре, капиталь төзелеш мәсьәләләре каралды. Җыелышта әйтүләренчә, узган 3 елда утны сүндереп торулар 33%-ка кимегән. Моны заманча технологияләр файдалану белән аңлаталар. Татарстанда 2022 елның шушы чоры белән чагыштырганда электр энергиясын куллану 1,9%-ка арткан. 95 км озынлыкта яңа электр чыбыклары сузылган.
Татарстанда әлегелектән гомер итүче кайбер милләт вәкилләре соңгы 10 елда сан буенча кимегән. Аеруча Чуаш, Марый, Мордва, Удмуртлар азайган. Моны 2020 елгы җанисәп нәтиҗәсе күрсәтә. Хәзер төп бурыч туган телләрне саклап калу, ана телендә белем бирүнең сыйфатын яхшырту. Бүген Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясенең утырышы шушы җитди мәсьәләгә багышланган иде. Аксубайга район башлыклары, халыклар дуслыгы йорты директорлары, мәдәният, мәгариф министрлыгы вәкилләре, депутатлар килде. Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Аксубай универсаль технологияләр техникумында кунакларына менә шулай төрле халыкларның ансамбльләре каршы ала. Руслар, татарлар, чуашлар. Алар биюенә Татарстан рәисе каршындагы туган телләрне саклау комиссиясе җитәкчесе үзе дә кушыла. Киңәшмә залында җитди сөйләшү көтә иде. Ул Татарстанда гомер итүче милләт вәкилләренең язмышына кагыла. 2020 елгы халык сан алу нәтиҗәләре республикада Чуаш, Марый, Мордва, Удмуртларның исәбе күпкә кимегәнлеген күрсәтә. Саннарга күз салсак, 10 ел эчендә Удмуртлар 2, Марыйлар 3, Мордвалар 6, Чуашлар 25 меңгә азайган. Туган телдә сөйләшүчеләр дә кими. Хакыйкать ямансу, республикада яшәүче төп халыкларның киләчәге борчылырга мәҗбүр итә. Чаралар күрергә кирәк ди Марат Әхмәтов. Что нужно для детских садов, школ, клубов, библиотек? Как пробудить интерес к родному языку, если он ослаблен на ваших территориях? Вот такими вопросами я обращаюсь к вам, и сейчас вот начинаем обсуждение. Залда милли мәдәни автономия җитәкчеләре һәрберсе чыгыш ясый, туган телләрне саклап калуның үз алымнарын тәкъдим итә. Учителя не хотят ехать в глубинку. Авыл җирлегендә туган телләрне укыту өчен мөгаллимнәр җитми, яшьләр авылга кайтмый. Алар милли бәйрәмнәрдә дә катнашмый. Безгә Мордва халкы туган телен белсен дисәк, онлайн платформа телефонда махсус кушымта булдырырга кирәк. Также большая проблема – это слабая вовлеченность молодежи в национально-культурные инициативы. Чуаш милли мәдәни автономиясе вәкиле балалар бакчаларында чуаш телен өйрәтү өчен әсбаплар юк ди. Шуңа татар телендә бастырылганнарын тәрҗемә итү якла. Вот мы бы хотели, чтобы эта книга была переведена на чувашский язык и распространена в садиках, и по ней обучали бы чувашскому языку. Она очень удачная книга. Марый, Удмурт, Чуаш телләрендә уку әсбапларда җитәрлек түгел. Бу проблеманың да хәл итәсе бар. Татарстанда чуаш телен өйрәнүче балалар 3 меңнән артык, 87 мәктәптә укытыла. Чуашлар күпчелекне тәшкил иткән Аксубай районында 11 мәктәп. Һәр кайсында милли сыйныфлар бар. Аларны заманча итеп җиһазлау кирәк ди Марат Әхмәтов. Марый, Мордва, Удмурт сыйныфларына да яңа технологияләр, электрон такталар куярга тәкъдим итә. Я не знаю, что еще нужно. Вообще это для нас, для нашей комиссии это не проблема. Лишь бы мы знали, что нужно закупать, и вот того, что мы хотим выкупить, его было в наличии. Дәреслекләр уку әсбаплары телне өйрәнү өчен телефонга кушымталар булдыру мәсьәләсендә милли автономия җитәкчеләренә республиканың мәгариф министрлыгы белән киңәшләшеп эшләргә тәкъдим ителде. Минемчә бу мәсьәләне уңай хәл итеп була. Монда безнең төп мәсьәлә менә башка милләтләрнең телләренә килгәндә, ул нәшриятләрнең менә шул бастырмауларына турыдан-туры бәйле. Безнеңчә федераль исемлектә булмаган әсбапларында кулланырга мөмкин. Дәрестән тыш чараларда әлбәттә кулланырга мөмкин. Шуңа күрә ул ниндидә проблема булырга Татарстан рәисе каршындагы комиссия ярдәме белән Удмурт, Чуаш, Марый сүзе конкурсларда уздырылачак. Яңа проектларда булырга мөмкин. Комиссиядә тәкъдимнәр көтәләр. Без хакимият ни дәрәҗәдә һәм ничек файдалы була алыр иде икән аларга телләрен, үзләренең милли традицияләрен, гореф-гадәтләрен саклау өчен һәм аны ниндидер бер теге үз агымында калдырмыйча, бүгенге көндә уянып бетмәгәннәрне уятып, чөнки һәр милләт үзен сакларга тырышырга тиеш. Бүгенге киңәшмәдә катнашкан район башлыкларына төрле милләт вәкилләре яшәгән авылларга чыгып, милли проблемаларны шәхсән өйрәнергә кушылды. Моның өчен 1 ай вакыт бирелде. Июльдә комиссия кабат җыелачак. Аксубай районыннан Фәйрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бу шимбәдә Тәтеш районының Килдеш авылында Мордва халкының милли бәйрәме Валдашинес узачак. Шул рәвешле алар елның иң озын көнен билгеләп үтә. Узган гасырның 20нче елларындагы Мордва авылы халкының тормыш көн күрешен чагылдырачаклар. Монда бурынгы милли киемнәр, чабата киеп карарга, көянтә белән су ташырга, мичтә пешкән ботка һәм кәбестә ашыннан авыз итәргә мөмкин булачак. Кунакларга халык кәсепләре күргәзмәсен дә тәкъдим итәчәкләр. Мордвалар элегелектән балыкчылык белән шөгыльләнгән. Шуңа мәйданчыкта балык тотып, аннан төрле
төрле ризыклар пешерү серләрен дә белергә мөмкин. Быел Мордовия Республикасыннан 3 ансамбль чыгыш ясаячак. Соңыннан кунаклар болынга чыгып, изге чишмә янында әйлән-бәйлән уйный. Риваять буенча, бу юлда катнашкан һәркем киләсе бәйрәмгә кадәр сәламәт һәм бәхетле була. Сыздырып гармунда да уйныйлар, үзләренә генә хас булган һөнәрләрен дә күрсәтәләр. Казанда Соба районының мәдәният көне узды. Әлеге чара Татарстанның мәдәни баш каласы дип аталучы конкурс буларак үтә. Аны республикада игълан ителгән милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы уңаеннан оештыралар. 16 район катнашты инде, Собалар исә үз бизәкләрен парк форматында тәкъдим итте. Бу сабан тыйы түгел, Собаларның мәдәни кичәсе. Башкалада филармония янәшәсендәге паркта халык мәш килә. Районда яшәүче төрле милләтләрнең гореф-гадәтләрен көн күрешен тәкъдим итәләр. Районда безнең 96.6% татарлар яши. Әмма дә шул ук вакытта башкорт та бар, удмурт та бар, чуваш та бар, рус та бар. Бармак белән генә санарлык булса да, менә нәкъ шушыларның мәдәниятен, гореф-гадәтләрен күрсәтергә дип килдек. Менә Тулган ай ансамбле коллектив 16 ел элек оешкан. Районда бер чарада алардан башка үтми. Biz bugün Soba rayonunun danын күрсәтергә, үзебезне күрсәтергә Казан шәһәренә Соба мәдәният көне итеп, бүген сезгә кунакка килдек. Монысы удмуртлар татарча җырлыйлар да, сөйләшәләр дә. Biz 3 телне дә беләбез, татарча да, русча да, удмуртча да. Безгә татарлар белән бергә булсак татарча сөйләшәбез. Мәдәни программа дастаннарга тиң әй ямле Собам дип атала. Исеменнән үк аңлашылганча, районда борынгыдан килгән мәдәни мирас, һөнәрчелек бәян ителә. Менә мисал өчен Рифкат Шафиковның шәхси музее бар. Ул элек кулланылган эш кораллары белән кызыксына. Монда туку станогын алып килгән. Балаларыбызга, оныкларыбызга күрсәтеп, ничек итеп игере икәннәр, ничек итеп белән тимерчелек белән шөгыльләнгәннәр, барсын да күрсәтеп, өйрәтеп калдырырга кирәк. Монысы тимерче алачыгы. Монда тимерне кыздыралар, сугалар, теләсә нәрсә ясап була диләр. Борынгы заманнарда ут булмаган, керосин, бензин дә булмаган, һава белән тимерчелектә шулай эшләгәннәр, җил белән үрдергәннәр. Татарстанның мәдәни башкаласы дип аталучы конкурс республикада билгеләп үтелүче милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы кысаларында оештырылган. Һәр район төрле вакытта Казанга килеп шул рәвешле мәдәниятен тәкъдим итә. 16 район бу эшне башкарган инде, хәзер чират Собада. Чыгышларын комиссия вәкилләре карап йөри. Район башлыгы Рәис Миннеханов үзе дә монда. Бу халыкны берләштерә торган чара ди ул. Авылларыбызда милли тормышыбызны күрсәтү ул бик зур әйбер. Монда теге татарлык кына түгел, бүтән милләтләрнең дә бүгенге көндә төрле һөнәрлекләрен һәм инде мәдәнияттәге үзләренең күренешләрен күрсәтү һәм бу әйберне бер театрда да, бер концертта да күреп булмый. Бу теге үзенчәлекле кыска вакытта гына күреп калсаң каласың, калмасаң юк. Шуның өчен минем әйтәсем килә, республика моның буенча бик зур эш эшли. Соба районы дигәч, гадәттә күз алдына урманнар килә. Шуңа күрә бирдә дә агач эшләнмәләргә зур игътибар бирелгән. Инде менә бу үсентеләр урманнарның дәвамлы булуына бер мисал булып тора. Гомумән бүгенге күргәзмә Соба районы халкының гореф-гадәтләрне буыннан-буынга тапшырып, сәнгатьтә дә алдынгы булып яшәүләрен раслый. Собага гына хас булган хәзинәләр бихисап. Менә җипләр белән идарә итә торган Курчак театры. Бу эшкә 1 ел элек кенә Чиләбедән туган ягына күченеп кайткан Зөлфия ханым алынган. Быел Тукай әсәрләрен сәхнәләштергә җыйналар. Курчакларны үзләре ясый. Иртәдән кичкә ясасаң, инде 1 ай кирәк. Аларны катлаулы ясавы. Соба районы элек-электән көмешчеләр белән дан тоткан, төрле эшләнмәләр, бизәнү әйберләре ясаганнар. Бу кәсеп хәзер дә сакланып калган. Рәссам бизәүчелеккә укыганнан соң Казанда авылга кайткач, Хайбрахман ага белән, көмешче Хайбрахман ага белән таныштым. Һәм бу һөнәрнең югала баруын тоеп, әзрәк булса өйрәнеп калыйм дидем. Яшь буынны борынгы һөнәрләргә генә өйрәтеп калмыйча, ватанпәрвәрлек рухында да тәрбияләргә тырышалар. Менә Соба районының балалар тынлы уен кораллары оркестры. Коллектив 2014 елда оешкан. Русча гына, зарубежный на произведениялар уйнамыйбыз. Әлбәттә, татарчаны күбрәк кертергә тырышабыз. Сотовый телефоны Motorola. Менә ул аның белән эштә шушы сотовый телефон белән кулланган. Ул Нургалимин Халиминхан шәхси телефоны. Бу 90-95 тирәсе.
Филармония фойесында Саба районынан чыккан танылган шәхесләр күргәзмәсен оештырганнар. Менә бу атаклы урманчы Нургали Миңнехановның әйберләре. Саба халкының горурланырлык шәхесләре бихисап. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов, Рөстәм Яхин, Шәүкәт Биктимиров, Шамил Бариев һәм башкалар. Бу районнан чыккан кешеләр һәм бу безнең өчен, безнең республикабыз өчен әлбәттә бик зур горурлык. Мәдәни чара филармония залында концерт белән дәвам итте. Бирдә Саба районынан чыккан сәнгать эшлекләре чыгыш ясады. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. 5 июльдә Казанның 1000 еллык мәйданында Ефәк юлы халыкара ярышлары башланып китәчәк. Ул Евразиядә йөк машиналарында узышу буенча иң зур спорт чараларының берсе булып санала. Бу хакта бүген журналистларга Татарстанның спорт министры Владимир Леонов сөйләде. Бөтен илдән җыелган спортчылар Казаннан Мәскәүгә юл тотачак. Алар өчен махсус әзерләнгән трассаның узынлыгы 5000 чакрымнан артык. Ул Россиянең 13 төбәге аша уза. Әлеге ярышларга старт соңгы 14 елга беренче тапкыр Казаннан бирелде. 14 лет назад мы впервые запускали. Татарстан ярышларны башлап җибәрү өчен юкка гына сайлап алынмады, чөнки Казан илнең иң төп автоспорт үзәге булып санала. Без моны тарихка әйләнеп кайту дип татыйбыз. 14 ел элек тә Ефәк юлына старт бездә бирелгән иде. Быелгы узышлар Казанда узган универсиада юбилеена да багышланган. События в автоспорте этого лета. Шуның белән Татарстан хәбәрләре тапшыруы тәмам. Рекламадан соң иртәгәге көнгә һава торышы белән иркә таныштырыр. Исән-имин булыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сүзне Гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Родные края туган як агрофирмасы үзенең 20 еллык юбилей уңайыннан Татарстан халкын һәм кунакларын 2023 елның 1 июлендә Мөслим районының Мәллә Тамак авылында узачак Сабан туй бәйрәменә чакыра. Башлана 16 сәгатьтә. Рәхим итегез. Хөрмәтле Татарстан Республикасы халкы һәм кунаклары, туган як Родные края җәмгыяте быел үзенең юбилеен билгеләп үткәрә. Безгә 20 ел юбилей хөрмәтенә сезне 1 июль көнне Мөслим районының Мәллә Тамак авылында узачак Сабан туе бәйрәменә чакырабыз. Программада бәйрәм концерты, кыйммәтле бүләкләр уйнату, махсус кунаклар, Татарстанның халык артисты Резида Шарафиева, Татарстанның һәм Башкортстанның ат казанган артисты Ришат Хватуллин. Башлана 16 сәгатьтә. Сезне бәйрәмгә көтеп калабыз. Җөмһүриятебездә антициклон хөкем сөрә. Явым-төшемнәре туктый, температуралар күтәрелә. Көньяк көнчыгыштан Бөгелмә баулы Азнакай Әлмәттә аязучан болытлы һава 23 градус җылы, җил көнбатыштан уртача тизлектә. Төньяк көнчыгыш районнарда Түбән Кама, Ярчалы, Алабугада алмашынучан болытлы һава 24 градуска кадәр җылыта. Төнлә нибары 9 градус. Төньяктан Актаныш, Агырҗы, Менделеевскида болытлы, урыны белән аяза, температура 23 градус. Төньяк көнбатыштан Карша, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава көндез 24, төнлә 9 градус. Көньяк көнбатышта Болгар буе Чүпрәлдә явым-төшемнәр көтелми, 23 градус җылы. Чиста Нурлат Мамадышта аязучан болытлы һава көндез 23, төнлә нибары 9 градус җылы. Алдагы көннәрдә синоптик хәл үзгәрми. Һава торышы гына түгел, кеше кәефе дә еш үзгәрә. Кайда гына булсагыз да, якын кешегезне флав, вау гадәти булмаган бүләкләр, маркетплейсыннан букетлар һәм десертлар белән шатландырыгыз. Мондый сюрприз бызларны да эритә. Нужно выбрать подарок? С Флав Вау это легко. Например, этот торт. Или этот на 1 миллион подписчиков. Для бати. На день рождения и на просто так. Даже для тех, кто очень далеко. На Флав Вау есть подарок для каждого. Скачивайте и поздравляйте. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Температура көндез 23-25 градус җылы. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 37%. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Җәйләрегез матур үтсен.